Ул чакларда автономия сүзен бары географик атамалардагына ишетергә күнеккән халык аны милли хәрәкәттә беренче тапкыр кулланышка алды. Моңа кадәр мондай иҗтимагый институт булмаганлыктан аны оештырып җибәрү дә ансат булмый. Башлап китәргә авыр инде билгеле. Чөнки менә шушы президиум әгъзаларын шәһәребездән иң дәрәҗәле вәкилләрне сайладык. Алар инде барысы да урыннарда эшләүче кешеләр. Алар беләләр милләтнең хәлен, тормышын, менә ничек үзгәртергә мөмкин хәзерге тормышыбызны. Автономия акчага мохтаҗ иде. Аны җыярга белгән бизнесменнар белән сөйләшеп, хәзрәт безгә тарта идек шулай иттереп. Димитровград татар милли мәдәни автономиясенә рәис итеп шул елларда Юнус лагере директоры булып эшләүче Россиянең атказанган укытучысы Роза Әхмәтҗанованы сайлап куялар. Роза Шәмәрдәновна инде үзенең шундый оста оештыручы булуы белән без инде Юнус лагерына җыеп һәрвакыт президиум оештырдык. Һәм шушы президиумны атнасына бер тапкыр да, аена 2 тапкыр да җыештырып, төрле планнар курдык. Ул бит инде бер киштән тора. Да. Роза Шәмәрдәновна шундый энергичный, действительно, үзенең базасына чакырып, шундый кунак ясап инде чәйләр итеп, ул үзенә бер мероприятие. Шул елларда шәһәр мэры булып эшләгән Николай Горшенин белдергәнчә, яңа гына оешкан автономия белән хезмәттәшлек ике як эчендә файдалы булган. Наш город Димитровград, он национальный, и все праздники национальные, пожалуйста, вон и Сабантуй, и все происходит у нас. Ну, молодцы. Одно слово молодцы. Она одна из активнейших автономных. Автономия белән төрле елларда Риваль Идрисов, Фәрит Хәлиулов, Фәниз Җаббаров кебек милләтпәрварлар җитәкчелек итә. Шунсы сөенечле, бүген автономиягә яшьләр килә. Быел аңа җитәкче итеп 10 ел элек рәис урынбасары булып эшләгән оста оештыручы, кеше белән тиз уртак тел таба белүче Марат Вәлиевны сайлап куйганнар. Ол бит общественная нагрузка, общественная работа. Ол никогда легко не бывает. То есть всегда как бы определенно есть как бы общественные задачи, общественные мнения. Поэтому надо этого придерживаться всегда. И безгә как бы авыр булмагач та без страны эшләйбез. Беренче елларда яңа оешкан автономиянең җыелыр урыны да булмый. Тора-бара онсы да хәл ителә. Өлкәнең икенче зур шәһәре Димитровградтагы Восход мәдәният йорты бирдә яшәүче 16 мең татар өчен инде дистә еллар дәвамында мәгърифәт һәм мәдәният учагы булып тора. Автономиянең 25 еллык юбилейда нәкъ әлеге мәдәният йортында узуы да очраклы түгел. Чыннан да шәһәр татарлары әлеге мәдәният сараена беренче көннән үк яратып йөриләр. Нинди генә чара булса да зал тутырып киләләр. Бүгенге тантанада Димитровградларның күптәнге дуслары, Татарстанның Аксубай районы вәкилләре дә катнаша. Мы встречаемся не только на Сабантуй, мы и в гости друг к другу ездим, на дни рождения поздравляем, на юбилей, на другие какие-то события и праздники. И глава района наш Дмитровоградский всех ребят приглашает. И мы, когда у вас приходит, вы тоже нас приглашаете, вот мы приезжаем. Күптәнге зур дуслыкның файдасы һәм эшлекле хезмәттәшлекнең уңышлары да байтак. Телебезне, динебезне һәм мәдәни мирасыбызны саклауда башкарасы эшләрдә җитәрлек әле. Димитровград шәһәреннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.